ай был худе Осман, Башкортостан. Бер худ белән Олатайдар васыяты ошы худга ыйган һымак быуаттардың яқты нурын яқшы ярын ул худына ыйган һанап исәммә кат атылһала атылмаган һис бер көзгә яу букканда сафтар буйлап юл башсылай эй Оспан Озган ай был худе Осман, Башкортостан. Башка үдер уралырга йыйылгандар ошы үден тирәһенә охшатамын уны һәр сак телемдәге бар үдердең йөрәгенә исәммә кат атылһала атылмаган һис бер көзгә яу букканда сафтар буйлап юл башсылай эй Оспан Озган ай был худе Осман, Башкортостан. Исәммә кат